الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез һәм чиратта хәдис 1456 хәдис. عن أنس بن مالك مرفوعا إن الحور في الجنة يتغنين يقولن. Әнәс ибн Малик хәбәр итә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әйткән, чынлыкта, чынлыкта хур кызлары җәннәттә, хур кызлары җәннәттә көйләп, җырлап шундый сүзләр әйтерләр. Нахнул хурул хисан, худина ли әзваҗил кирам. Без, алар җырлап шундый сүзләр әйтәләр, без бик матур хур кызлары. Без бик матур хур кызлары үзебезнең күркәм ирләребезгә бүләкләндек. Үзебезнең күркәм ирләребезгә бүләкләндек. Шуңа күрә җәннәттә әзерләп куйган нигъмәтләрнең берсе ул да булса хур кызлары. Ул да булса хур кызлары. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә Коръәндә бу хур кызларын сыйфатлап әйтә: "Ва лакум фиха азваҗун мутаххаратун ва хум фиха халидун." Әйтә әйтә әйдән ва хурул айн каамсали лу'лу'ил макнун ва гиндахум касиратул тарафи айн. Абдурахман Ис-Сагди, Абдурахман Ас-Сагди бу аятларны тәфсирләп әйтә, рахимахуллах, анда ди, анда ди, җәннәттә Аллаһ субхан тааля мөминнәргә хур кызларын әзерләп куйган. Һәм мутаххаратун бу сүзләрнең мәгънәсе, ягъни алар чиста. Алар чиста тән ягыннан дагын һәм әхлак ягыннан дагын. Тән ягыннан килгәндә аларның тәннәрендә, аларның э, сыйфатларында, йөзләрендә бернинди кимчелек юк. Аларда бернинди кимчелек юк. Әхлак ягыннан килгәндә, әхлак ягыннан да алардан бернинди кимчелек юк. Һәм бу сүзләрнең мәгънәсе, ягъни алар беркайчан үзләренең ирләренә начар сүзләр, каршы сүзләр, аларның кәефләрен төшә торган сүзләр әйтмәячәкләр. Һәм гел күркәм әхлак белән генә үзләрен сыйфатлап күрсәтеп тораячаклар. Шулай ук аларның күзләре зур һәм кара төстә булачак. Зур һәм кара төстә булачак һәм алар шушы һәм алар шушы матур күзләре белән э, үзләренең ирләренә сокланып караячаклар. Аларның һәрбер карашлары ирләренә караганда гел сокланып, ярату белән карау булыр. Һәм шушы тагын Аллаһ субхана тәгалә әйтә, бу кызлар мәрҗәнгә тиң. Бу кызлар энҗе мәрҗәнгә тиң. Һәм аларның күз карашлары сокландыргыч булыр. Һәм алар шушы күзләре белән бары тик ирләренә карап башка ирләрдән күзләрен төшерерләр. Шулай ук алар үзләренең ирләренә караганда сокланып, ярату белән карап шушы ирләрен бер кешегә дә алмаштырырга теләмәсләр. Шулай ук ир кешеләр дә үзләренең хатыннарына, хатыннарыннан кала башка хатыннардан күзләрен төшерерләр. Һәм аларның һәм аларның хатыннары искиткеч чибәрлеккә ия булып, кимчелекләрдән дә пак булырлар. Һәм алар арасында бар тик сөю, мәхәббәт, ихтирам һәм үзара аңлашу гына булыр. Баракаллаһу фикум, Аллаһу алям.